Татар әйшәсе җырларда җырланган горурланырлык тарихы булган гына түгел, зур артистлар катнашындагы бәйрәмнәре белән дә күбесен көнләштерерлек нык авыл. Һәр чараны да хөрмәт һәм зур игътибар белән авылдашлар өчен дип уздыралар монда. Быелгы өлкәннәр көненә әзерләнгән мәҗлес тә әлеге сүзләрнең дәлиле булып тора. Бүгенге бәйрәм инде безнең өлкәннәр көненә багышланган. Бу бит инде декада бара, декада вакытында бара торган үткәрелә торган чара инде бу безнең гомер кызыгыз алтын булсын дип исемләнгән чара. Ул инде безнең традициягә әйләнгән инде безнең олы буынны без авылда бик хөрмәт итәбез. Аларны тырышабыз шул клубка чакырырга. Алар белән төрле чаралар үткәрәбез инде. Бүген дә инде менә без әзерләдек генә концерт и бик зур, бик молдан инде безнең Рилия Данияловна депутатыбыз. Ул безнең менә әбиләргә, бабайларга бүләк иттереп, шундый бик матур, мул иттереп табын әзерләде инде, чәй табыны. Аларга бүләкләр әзерләде. Ел беренче үткәрдек Корбан бәйрәмен, ел саен ифтарлар да уздырабыз инде. Төрле менә чаралар, шул әниләр көне, яңа еллар, балалар елкалары үткәрәбез. Шул инде безнең инде үзебез генә түгел, үзебез генә, конечно, без инде үткәрерик, но мул булып, бүләкләр белән, ниләр белән, менә шул безнең депутатыбыз аркасында аңа бик зур рәхмәтебез. Менә әйтәбез инде бөтен авыл халкы, бөтен олы буын, аларны хөрмәт иткән өчен инде бик рәхмәтле инде. Җылы сүз һәм игътибар, оннан күбрәк кирәк миндә диләр. Өлкәннәргә карата булган ихтирам билгеле бәйрәм ияләренең сүзләрендә дә чагылыш таба. Бәйрәмнәр оештыручылар да, анда эшләп хезмәт күрсәтүчеләр дә безгә бик бәйрәм саен булышалар, чакыралар. Аннан соң менә кемнең 80 тула, кемнең 55, кемнең 70 шуларны чакырып бүләкләр бирәләр. Безнең Ришатыбыз безнең авылныкы күршегенә инде. Аңа Аллаһның рәхмәте жаусын. Хатыны да, балалары да бик әйбәт тәртипле. Аннан соң менә монда хезмәт күрсәткән минем киленем Гөлшат, һәнә Суфия, һәрберсе Ринатлар бөтенесе хатыны белән ярдәм итеп торалар. Алар булмаса үзләре генә дә булдыра алмасы. Бүгенге бәйрәм бик матур. Бу Рилия белән Ришатка вообще Аллаһның рәхмәте жаусын. Алар безне бәйрәм сайын менә шушындай иттереп хөрмәт итәләр. Аларны нитәләр, бәйрәм сайын чакырып, юбилейләрне бүләкләп. Җылга безнең әллә ничә бәйрәм була инде. Аллаһның рәхмәте жаусын аларга. Исән сау тигез яшәсеннәр. Тигезлектә балаларын үстереп, матур итеп яшәсеннәр. Безнең авылыбыз, әгәр дә кимнә Рилия белән Ришат тотынмаган булса, безнең авыл беткән, мәктәп бетте инде бездә. Клуб юк иде. Балалар саны әз дип мәктәпне җәмәшимә күчерделәр бит инде. Менә шушыннан алар безне күтәреп җибәрделәр. Шушында безнең клубка менә безнең шушы артистлар Муртазиннар кайта. Әле безгә даже атказаңа дәү артистлар да кайта. 90 еллыкны уздырдык җәйкене. Анда бик күңелле булды, галәмәт булды. Шундый матур итеп уздырабыз бәйрәмнәрне. Аллаһның рәхмәте жаусын аларга. Авылыбызны күрке булып менә һәр мәчет салалар ни матур итеп. Мин аңа бик куанам. Бик сөенәм, что авылга кайтып керешкә сиңа матур итеп мәчет басып торсын әле авылда. Мәчет авыл вообще бик мәртәбәле авыл бит инде. Фидерис һәм Розалия Муртазиннар Татар әйшәсе авылында уздырылган һәр бәйрәмнең бизәге генә түгел, әлеге чараларның оештыручыларының берсе дә әле. Монда бәйрәмнәрне үткәргәннәр өчен Нургалиевлар гаиләсенә, Ришат әфәнде һәм инде Рилия ханымга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Беренче клипларыбыз безнең шушы авылда узды. Беренче клипларыбыз "Нигә көтмәдең" дигән клип, Афган тормышы, Афган сугыш еллары, Афган белән сугышкан чырларны күрсәтергә менә тормыштан алынган хәлләрне без анда чагылдырдык инде. "Нигә көтмәдең" дигән фильмда, клипта. Менә шулай тормыш иптәшем Розалия, шулай ук без алдагы клипны шушы авылда Татар әйшәсе дигән авылга багышлап эшләргә керештек. Pixel Films компаниясе белән җитәкчелектә Айдар Шәймәрданов белән, Гөлшат белән, Ринас белән бергәләп матур иттереп менә шушы авылга кайтып, шушы авылның тарихын чагылдыра торган клип төшерә башладык. Булганыңа бик рәхмәтләр әйтәбез. Искитәрлек матур
bitsin bizning Tatar Ayşemiz. İskiderlik motor bitsin avutayım Ayşemiz. Шундый дәрәҗәдә кешеләр авылны күтәрә икән, ул авыл беркайчан да бетмәячәк дип уйлыйм. Чөнки авыллар хәзер бетеп бара, авыллар күтәрелсен. Әйшә халкы белән без инде күптән таныш, инде күп еллар бергә бөтен бәйрәмнәрдә, Яңа ел дисеңме, Сабан туй дисеңме, бөтен җирдә катнашабыз. Халыкка аерылып тора, чөнки әбиләр менә күпме әбиләр җыелган, күпме апайлар җыелган, күпме абыйлар менә хөрмәт итеп шушы бәйрәмнәрне бергә менә шайтып матур итеп үткәрәбез. Һәрбер бәйрәмдә дә халык күп, Сабан туй дисеңме, бөтен бәйрәмнәрдә менә шайтып матур итеп, Рилия апа белән Ришат абый зурлап бөтен авыл халкын бергә җыеп, шундый матур бәйрәмнәр үткәрәләр. Туган илнең горурлыгы булды, Татар Ayşəsində үскәннәр, Казан суым ямьле төбәгем дип, сагынып кайта читтә киткәннәр. Тağlarından kızlar suğa düşe, Dağ koyaşı güneş izleri. Suğun içsen canına rahat bire, İzgi bulla faşi şişmesi. Бәйрәм итү генә түгел, тырышып кергән хезмәт аркасында авыл күзгә күренеп үсә. Күп авыллар беткән мәлдә Татар Ayşәсе киңәя һәм матурлана гына. Безнең Иске Казан авыл җирлеге Татар Ayşәсе авылында бәйрәм чаралары бик күңелле уздырыла. Без моны өчен Нургалиевлар гаиләсенә бик зур рәхмәтле. Безнең Ришат Ринат улы һәм үзебезнең авыл советы депутаты Рилия Даниял кызына бик зур рәхмәтле. Безнең бәйрәмнәр шушындай мул табаннар артында бик матур уздырыла. Шулай ук алар безнең авыл тормышында да, авылны үстерүдә дә бик зур ярдәм күрсәтәләр. Бүгенге көндә аларның ярдәме белән менә безнең мәчет төзелеп килә. Шулай ук алар безнең зират кыймаларын тулысынча тотарга булыштылар. Шулай ук клубыбызны һәрвакыт ремонтлыйлар, клубка аппаратуралар алып бирделәр. Аларга үзебезнең халык исеменнән зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Татар Ayşәсенең төп горурлыгы авыл халкының көндәлек тормышында бәйрәм кебек сыман. Авылы өчен янып торучылар моны чынбарлык итә дә. İsen çokta yaşayık muhatur eti, Ulgenlerden yok bir selam.